Yolgançılarına aytımızdık endi, değil mi? Tek var şunday kişiler kimler gumumen yolganlığı bilmey. Nişikkine tırışsa da, değil mi? Tutula ol. O mine yolgan söyley, onun yüzüne çığa ol. Onun gözleri yıgıra başlay. Ol dulkınlana başlay. Mine birilmegen kişiге yolganlav. Кейсе күле башлый ул. Үзенең нәрсә сөйләгәненә теге шаккатып. Дип куя. Bu da alıp, şu alıp bitir. Бар. Bizden audio yazma hazır mı alo? Әзер тыңлап үтик. Yolganның бит аның рөхсәт ителгәне бар, гынах ялганласан гынах булганы да бар. Менә мин шуны гына әйтәм. Ялганлау кирәк җире дә бар аның. Исерек кирәк икән сиңа. Акча биреп тора әле дип. Ул бит инде сиңа ипи алыр өчен сорап кермәй. Хай җаным юк бит дисәң шуннан да яхшысы булмый. Әксәңдә кыштыр акча кыштырды, ну аны бирәсе килми. Чөнки ул аны кире кайтармый, чөнки ул аңа ишү өчен исерү өчен генә була. Менә шундай минем сүзем. Ул Василий Бигә бик зур рәхмәт үзенең фикере өчен. ул теге сорап торучылар алар әллә нәрсә уйлап табалар бит алар синнән акча сорар өчен. Әллә нинди тарихларга кирип китәләр, андыйлар да бар. Әллә нинди тарих дигәннән безнең инде күргәнебез бар. Юл шатларында хәер сорашып утыручылар, алар инде менә бик кирәк иде бит диләр. Аннан соң ачыклана, алар инде ялганлап кешедән акча җыеп торучылар гына икән. Күпме ул теге ялган путевкалар булды бит инде, бит. Anısı indi kırgaldarlar. Anısı bütün cema. Min de yazıp utayım әле. Bizning abi bilen yaş arabız 5 yıl okugan vakitte jiyilishlar şakralarda abi naşarak okugandır indi. Ol mena ankelerge aytmaska qo'shaydi. Ikinci kunni maktabga borgach eng birinchi meni bostırıp so'raylar edi. Монысы инде үзенә эләкмәсен өчен теге нашар ният белән ялганлау түгелдер миңа калса. Була бит әле нашар ният белән ялганлаучылар. Андыйлар бар микән? Безнең радио тыңлаучылар арасында. Ne bu audio yazmada apa bir dürüst aytdı bidin. Şundan da kay vakit yolganlarga kirek de bulup çığa bid. Değil mi? Яшар өчен. Менә мондый хәбәр бар. Ялганчы кешене яратмыйм. Ирем еш алды дигән. Нәрсә дип алды икән ире? Фаразлар. Bu beyle tutkaralanıp kaytu bilen, bu beyle hizmet hakkı bilen, bu beyle Җәмәгать транспортында бик күп өргәннәр аңа. Кем өргән? Һава өргәннәр аңа. Син бу тамалы Рөстәм өченчесе? üçüncüsü radyo tınlavçılarımızdan ya sizden.